Кайрылгын тусларым, менә тихи часта 5-нче этажга мендем дә, мен 12-нче больниста ятам хәзер. Булай профилактика гына инде. Теге ул хәтле авырып нитеп түгел, ел сайын программа буенча, реабилитационный программа буенча мен 12-нче больниста ятып, лечиться ителеп чыгам. Санаторийдан соң бәйбәт булды әле ул әлбәттә. Менә шундый матур алмагачларын күрдем инде. Менә тәрәзәдән генә карап торырга башкача рөхсәт юк. Әнә безнең районның матур этажлы, күп этажлы домнары күренеп тора. Менә тирә якта менә шушындый. Әле монда Миләштә күренә әле. Миләштә якынрак күрсәтеп буламы? Менә Миләш бугай инде бу. Әйе, Миләш. Миләш пешеп килә кызарып. Менә шулай. Күп кизләре шундый бүген. Аудиозапислар эшләдем дә. Туктале мен әйтәм. Төшереп алыйм. Бигрәк тә инде теге алмагачларны күргәч төшерәсем килеп китте әнә. Алмагачлар алмада. Кизләр җитте, августлар үтеп бара. Бик матур әле тора. Җәйнең соңгы ае, субханалла. Сезгә дә матур көннәр, хәерле көннәр телим, исәнлек, саулык телим барыгызга да. Сау булып торыгыз, дусларым, туганнарым, якыннарым.